Кеше үлгәч, кабердә күмүче кешеләрнең соңгысы 40 адым киткәч, Накир белән Мункир дигән ике фәрештә керәләр дә сорау алалар. Әгәр дә синең гамәлләрең хәерле булса, алар нур белән керәләр. Әгәр дә гамәлләрең хәерсез булса, яки гамәлең булмаса, алар кара булып керәләр. Ямсыз булып, куркыныч булып. Шуннан соң эш сорау бирәләр бу мәйеткә. Ул ятып тораны утыртып куялар. Аны ятып куялар. Утыра. Утыра. Раббым кем дип сойлар? Икенчесе динең нинди? Өченчесе пәйгамбәрем кем? Әгәр дә кеше Аллаһка табынган булса гына, беренче сорауга Раббым кем дигәнгә Аллаһ дип җавап бирә ала. Әгәр дә Аллаһка табынмаган булса, белсә дә үзе әйтә алмый, җавап бирә алмый. Әгәр дә кеше ислам диненең кануннарын үтәп яшәгән булса, мисал өчен, хәләлне кулланган, харамнан тыелган, никахлы белән яшәгән, анда яки тилеп тыелган гамәлләрдән тыелган, бу кеше мөселман булып яшәгән, мөселман. Бу минем динем ислам дип әйтә ала. Һәм өченчесе, пәйгамбәрнең кем дигәндә, пәйгамбәребезнең сөннәтләрен үтәсә, сөннәт намазлары, менә сөннәт уразалары, сөннәт дугалары, умра кылулар менә булар сөннәт гамәлләрне үти икән. Бу минем пәйгамбәрем Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям дип әйтә ала. Кем дә кем шу шәй белән үтәмәде, ул бу эш сорауга җавап бирә алмый. Теләйләнми. Әйләнми. Белсә дә әйтәлми. Әйтә алмый, үтәмәсә. Монда белү түгел, монда үтәү кирәк. Белү генә түгел, үтәү кирәк. Шушыны җавап биргән кешегә сул якта кабердән ачылар тәрәзә әйтәләр, җәһәннәм күрәсем, күрәм. Җавап бирә алмаган булсаң, шунда бара идең диләр. Җавап куялар да ачалар уң ягын, иртә белән һәм кич көне һәр көнне аңа көтәләр җәннәтне, син шунда барачаксың дип. Кем дә кем җавап бирә алмады, ачалар уң яктан тәрәзә, көтәләр җәннәтне. Менә син җавап бирә алган булсаң, монда барадыр идең. Я балалар да ачалар җәһәннәмне, бара торган урынны көтәк итәмәгән кеше. Шушыннан соң бу җан шушы тәннән аерылып тагын кабердә. Аны куялар 5 төрле урын була. Иң биеге, иң изге кешеләр, святые дип әйтик. Алар кышның тымшыгына урнашып җаны җәннәттә эчеп йөриләр. Алар да яшәмиләр фака. Алар бөтен бер күрәләр. Кыш эчендә, кышның борыны эчендә, өстендә. Ишалар. Булар самый иң изге кешеләр. Аннан соң ише ниже бар, аларның урыннары бар. Тагындар һәм иң түбән урын, иң гынах кешеләр сиджин. Сиджин җир астында. Җирнең кызу урынында. Шушында алар пока көтәләр кыямәт көнен. Жаннарындан. Кыямәт көнендә җир үзгәрә. Җир эчендә безнең һәрберебезнең ырлыгыбыз бар, көпчектә калган. Шушы көпчектән җирдән тагын безнең тән барлыкка килә. Менә безнең утыра париеталь безнең самый главный безнең балалар тапкыручыбыз Найлана Илона. Ул белә баланың бөтен мәддәсе килә, каян килә? Җирдән килә. Менә ашаган бөтен ризык каян килгән? Җирдән килгән. Әнинең ашаган ризыгы балага бара как строительный материал. Шуңа күрә безнең ырлык бар, материал җирдә бар, яңадан үсеп чыга безнең тән. Адам галейһиссалам бит яралган, ул бит не сотворен, ул бит сотворенный, не рожденный. Адамның пупка нет. Адам пәйгамбәребезнең кіндігі юк. Чөнки ул тумаган, ул баштан яралган. Шуңа күрә безнең дә кыямәт көндә беребезнең дә кіндік булмый. Әле бар, андасын булмый. Без яңадан яралабыз балчыктан. Менә бу җаннар тагын шушы тәнгә керәләр. Кыямәт көнендә без тагын яңа тәндә шул ук иске җан белән яши башлыйбыз. Менә шуннан соң китәбез Гарафат мәйданына, Гарасат мәйданына, Гарасат. Шунда безгә суд була. Кемне кая? Шуңа күрә пока кыямәт ничек барачак инде ул суд ничек бара? Гарасат мәйданында суд булай булачак, җәмәгать. Безнең менә обычный суд ничек бара шулайрак примерно. Безнең һәрберебезнең ике якта утыра ике фәрештә.
Allah yazып баралар безнең уң яктагысы хәерле гамәлләрне, сул яктагысы хәерсез гамәлләр, гөнаһларны. Һәр дүшәмбе, һәр пәнҗшәмбе алар бу язган язманы күтәрәләр искә, истә бара целый архив, анда һәр кешенең шушы язмаларын бер китапка туплап баралар. Шушындан соң бу китап төгәлләнә, атала бу гамәл дәфтәре дип. Кыямәт көндә басалар без саф-саф булып, фәрештәләр күтәреп шушы гамәл дәфтәрен саф-саф булып тараталар. Менә булар үтәләр алар рәт арасыннан берәү астыра арты белән, берәү алды белән. Или бирәләр синең алдыңнан уң кулыңа, или арткы яктан бирәләр сул кулыңа. Гамәл дәфтәре. Әйтә Аллаһ Тәала кемнең ди алгы яктан уң кулына бирделәр ди, бу кытылды ди. Әйтә Аллаһ Тәала Коръән Кәримдә кемнең ди уң кулына бирсәләр ди, ул әйтер ди шатланып: "Ха умуқрау китабия, эй, карагыз белә минем китапны уң кулга бирделәр, укыгыз минем китапны", дип шатланыр икән ди. Ва амма ман утия китабаху бишималихи, кемнең ди сул кулына бирделәр ди. Кала я лайта мен лам утия китабия. Миңа лучше бу китапны бирмәгән булсалар иде. Ва ма адри ма хисабия, мин белмим минем хәзер хисабым була. Минем ди малым бетте, властым юк ди. Азаба анни султани. Худуху фагуллу. Тотыгыз аны ди. Кулларына ди 70 тирсәк ысынлыгындагы шылбырлар белән бәйләгез ди. Thumma fi silsilatin dharuha 70 zira'an fasluku. Bәйләгез ди. Җәһәннәмгә алып барыгыз ди. Шуңа күрә җәмәгать, менә шушы мәйданда безнең китаплар тапшырылгач, Аллаһ кына чыгабыз. Һәр бер кеше китабын укый башлый алгач, карый анда бетмәгән. Әйтә Аллаһ Тәала Кәһф сүрәсендә китапны алып ачкач ди, аптырасыз ди. Даже такую мелочь написано здесь. Ул битендә кайтып барганда күрше Мәрфуга апаның рәшәткә арасына чыгып торган бер кура җиләген генә капкан идем. Язылган. Язылган. Точно язылган. Аллаһ та әйтә, карагыз. Китапны укыдыңмы? Укыдым. Согласен. Кешесен китаптагы язганнар белән ди. Шунда кеше әйтсә, эй Раббым, все мое. Вот все согласен. Монда бөтен гынаксы да, әйбәте дә мин согласен дип әйтте икән ди. Бу кешегә Аллаһ Тәала гынахларын кичердем, җиңел хисап белән үткәрегез дип әйтер ди. Надо признать. Надо признать. Но әгәр дә әйтә икән, юк. Менә 2 февральдә монда начальник чыгарды мине чыгырымнан. Тегендә теща, монда свекровь. Ханымны ичте 6 ел. Монда хатын, монда ир. Аллаһ Нәсәби Ясин сүрәсендә әйтә: "Каплагыз моның авызын" ди. Закройте ему рот ди. Кулы белән аягы сили башлый. Кулы әйтә, мин бит ди шуны эшләдем, аягы әйтә, мин бардым. Шуннан соң ачалар авызын. Ну как ты сейчас? Согласен? Теперь уже согласен, я все понял, я оказывается виноват. То есть, бер кешедә кыямәт көнендә сомнение да шиктә булмаячак. Аллаһ всем докажет, что он сам лично был виноват. Шуннан соң әйтер бу кешегә, вот его же ди по полной программе тикшерә кирәк. Ул бик сомневается.